Исәнмесез, хөрмәтле каләмдәшләрем, иҗатташ дусларым. Без драма жанрлары турында сөйләшүне дәвам итәбез. Бүгенге сөйләшүебез трагедия, комедия жанрларына багышланыр. Трагедия ул гомумән драма әдәби төренең башлангычы, борынгы Грециядән ук килүче традиция. Грек телендә ул «Козлиная песня», «Кәҗә җыры» дип атала. Чөнки ул вакыттагы персонажлар кәҗә битекләре киеп чыгып җырлап йөргәннәр, анда хорлар. Үзенә күрә бик зур традиция ул, аларның менә шушы кәҗә җырлары. Шушы моментлардан ук трагедия үзенең көчен ала. Һәм шул Исхил трагедиялары, әлеге борынгы бик атаклы трагедиялар ул. Гомумән безнең ул фундаменталь мирасыбыз. Без аларны белергә тиеш. Кемдер драматургия белән шөгыльләнә. Һәм бүген дә алар укыла һәм карала. Трагедия, әгәр билгеләнгәнгә килсәк инде, трагедия ул хәл итеп булмаслык, булмый торган тормыш конфликтына нигезләнгән әдәби драматик әсәр. Хәл итеп булмаслык тормыш конфликтына нигезләнгән. Ягъни хәл итеп булмый. Бу хәлдән чыгып булмый. Хәрәкәт ошагына бу хәлдән чыгып була. Ягъни хәрәкәткә алып баручы конфликт бу. Трагедия көчле характерлар һәм шәхесләр арасындагы кискен көрәшкә нигезләнә. Кискен көрәш. Бу көрәшнең ахыры әлбәттә һәлакәт белән бетә, үлем белән бетә, трагедия белән бетә. Нигездә трагедия жанрында язылган әсәрләрнең күбесе тарихи шәхесләргә багышлана. Чөнки тарихи шәхесләрнең менә шу бөек шәхесләрнең күбесе язмышларын трагик, фаҗигале төстә тәмамлаганнар. Ул инде табигый хәл безнең драматургиядә. Шуңа аңа без бер дә аптырамыйбыз. Шуңа да карамастан әдәби чын иҗат ителгән образлар, персонажлар да бар. Шуңа күрә әйтик, шул ук менә Ромео и Джульетта Шекспирның кебек. Улай бирләрне шулай ук сез үзегез драматургия белән әгәр кызыксынып китсәгез, барысын да өйрәнергә, укырга туры киләчәк. Трагедияның конфликты гадәттә бик тирән, хәл иткеч конфликт. Һәм ул гомум кешелек мәгънәсендәге конфликт. Ягъни менә ике кеше арасындагы конфликт кына түгел, дөньяви мәгънәгә ия, иҗтимагый мәгънәгә ия, тарихи мәгънәгә ия конфликт. Мәсәлән, шул ук Ромео и Джульетта конфликтын алсак та, ул бит Ромео и Джульетта тарихы гына түгел, шул чордагы гаиләләр тарихы, шул чордагы уклад, шул чордагы йолалар һәм шул чордагы кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр тарихы. Ягъни бу иҗтимагый тарих. Бу гомумән милләтләр тарихы, халыклар тарихы. Менә шуңа күрә аның трагедияның мәгънәсе бик киң була. Бик киң һәм тирән була. Шуңа игътибар итегез. Шуңа күрә трагедияны язу аеруча җаваплылык сорый. Чөнки анда идея гына түгел, хәтта идеология килеп катнаша. Сәясәт хәтта килеп катнаша. Иҗтимагый хәл генә түгел, сәяси хәлләр килеп катнаша. Чөнки шәхесләр алар барысы да шушы иҗтимагый ситуациядәге көчле берәмлекләр, көчле вәкилләр, менә халык вәкиле. Шуңа күрә трагедия бик җаваплы жанр бу очракта. Аны һәркем яза алмый. Бик сирәк туа көчле трагедиялар. Баш герой гадәттә бик көчле кичерешләрдә бирелә. Ул чарасызлыктан интегә, җафа чигә, аның күңелләре әрни. Ләкин ул юлны таба алмый. Бу очракта инде менә шул Островскийның «Гроза» әсәрен алып карыйк. Ул анда барыбер дә төп героинябыз хәрәкәткә дучар булган. Ул башкача тормышта кала алмый. Менә шуңа күрә трагедияның шушы бәхетсезлеге, бәхетсез финалы, фаҗигале финалы аны бер караганда караңгы ите, аның бер караганда чак кына безне гайрәтне чигергән кебек. Икенче караганда ул гыйбрәт итеп бирә. Менә шушы дөньядагы менә шушы чарасызлык, фаҗигале хәлләр булмасын дип без аны күбрәк укыйбыз да инде. Һәм анда патетик характерда була ул трагедия. Чөнки тел югары стиль, югары сөйләм, менә шушы
стильдә алып бара бөтен нәрсә. Шушы ук әйтеп тора, бу ниндер бер әйтергә яраса инде хәтта бер элитарный жанр. Чөнки ул вакыт җият кенә була алмый. Вакыт җият мәсьәләләр генә анда күтәрелмәй. Глобаль халык, иҗтимагый җәмгыять мәсьәләләре күтәрелә. Шушы персонажлар аша. Икенче, бүген телгә алган икенче жанр ул комедия жанры. Комедия жанры инде бөтенләй башка төрле характердагы жанр. Һәр хәлдә конфликт кала. Конфликт шул ук, кискен конфликт. Характерлар, хәлләр һәм вакыйгалар бу очракта инде комизм, комик һәм көлкеле шушындай рәвештә бирелгән, яки сатирик рәвештә бирелгән драма әсәрне алып чыга. Ягъни менә бу конфликт нигезендә яткан вакыйга ул көлкеле, сатирик һәм шактый катлаулы була. Чөнки анда чисто комизм гына булмый. Анда ниндер бер ирония аша, ниндер бер пародик күренешләр аша ул йомшартылып чыга. Чын классик комедия турында сүз барам мин бу очракта. Көлкегә корылган булса да, күп очракта персонажлар, образлар бик җитди биреләләр, сагышлы биреләләр һәм хәтта бик төксе биреләләр. Ягъни көлке ул персонажны көлеп йөрү генә түгел, зал көлеп утырырга тиеш. Зал көлеп утырырга тиеш, ләкин персонаж уже җитди булырга мөмкин. Бу комедияның югары ноктасы. Сәхнәдә көлү юк, ә зал көлеп утыра. Менә бу комедияның бик кызык кына шарты шундый бер моменты. Гадәттә комедиядә тормыштагы мәгънәсез, мәнсез, көлкеле, шундый ниндер бер гамсыз моментлар сүрәтләнә. Ягъни көлмичә калып булмый торган моментлар сүрәтләнә. Бу очракта инде иштәлек белән форма туры килми. Ягъни аның иштәлеге бик җитди булып, формасы бик көлкеле булса, безнең зал инде көлә башлый. Персонаж үзенең ишке ягын, ише белән, фикерләре белән бер төрле булып, үзенең хәрәкәте белән башка төрле булып, шулай көлкеле. Ягъни менә бу очракта формаль ягы белән әсәрнең ишке иштәлек ягы, идеясе ягыннан караганда да, темасы ягыннан караганда да бик туры килмәсә, ул инде көлкегә алып килә. Моны инде классикларыбыз да әйткән, әгәр дә форма белән содержание туры килми икән, иштәлек туры килми икән, бу очракта инде без әлбәттә комедияга барып чыгабыз. Комедия берничә төргә бүленеп карала. Битлекләр комедиясе, битлек комедиясе. Битлек димәк инде ул инде борынгы Грециядән ук килә, битлек киеп уйнаган комедиялар булганында. Ул инде хәзер бик популяр түгел. Шуңа да карамастан ул төр кала, ара-тирә битлек комедиялары сәхнәгә чыга. Ягъни монда кешеләрнең үзүләре түгел, битлек киеп, яңа мәгънә биреп шушы персонажга, шушы битлек символга әйләнә. Битлек символына. Ситуациялар комедиясе, ягъни вакыйгалар, хәлләр вакыйгалар. Ягъни монда көлкеле хәлләр турында сүз бара. Бу очракта көләбез, көлеп утырабыз ситуациядан, вакыйгадан, сюжеттан көлеп утырабыз. Ә шул ук вакытта бар характерлар комедиясе, ягъни персонажлар комедиясе. Персонаж үзе көлке. Ситуация бара, вакыйга бара, ә персонаж шул кадәр комик. Рухта бара бирелгән, аның портреты, аның ишке сыйфатлары, аның хәрәкәте, аның дөньядагы менә шушы гамәлләре барсы да көлке. Менә шуңа күрә бу инде характерлар, аның характерыннан тора ул. Аның натурасыннан тора. Менә шуңа күрә комедиялар берничә төрле була. Вакыйга комедиясе, ситуация комедиясе инде бу һәм характер комедиясе. Ситуациялар комедиясендә монда әлбәттә көлке сатира чыганага булып, әйтүемчә тормыштагы вакыйгалар, ситуациялар тора дидек. Ләкин шуңа да карамастан, менә монда икесе берләштергән очракта икесен, ситуация комедиясе белән персонажлар комедиясен качагындалар берләшеп китәләр, бер организм булып яши башлыйлар. Менә бу очракта инде комедия үзенең югары ноктасына җитә. Аннары инде комедиялар тагын берничә булырга мөмкин. Тик менә сатирик комедия, иҗтимагый комедия, лирик комедия, моңсу комедия, музыкаль комедия.
Буларның һәрберсе турында лекция укып булыр иде. Ләкин безнең бүгенге вакытыбыз чыкты. Бу комедия турында үзегездә мин әйткәннәргә өстәп укыгыз. Трагедия белән дә шул ук хәл, драма белән дә. Мин сезне башлап кына җибәрәм. Мин сезгә күпмедер ачкыч белән ачып кына җибәрәм менә шушы теманы. Ә инде сез үзегез үз алдына шушы драма әсәрләре, жанрлары турында укырсыз, үзегезнең белемегезне күтәрерсез һәм шушы белемгә нигезләнеп иҗат эшегезне башлап җибәрерсез. Шундый өметләр белән хушлашам. Сау булыгыз.